Xayrlı gün. Biz yuqarı оқу yurti студентлары арасында үткәрелә торган 12-нче яз гүзәле 2021 моторлык һәм талант бәйгесенең финалына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Марат Мансур улы Бариев, Казан Дәүләт энергетика университеты ректоры, Дәүләт Советы депутаты Эдвард Юнус улы Абдуллажанов, Татар Дәүләт филармониясе солисты, Болгар милли премиясе лауреаты Зарина Фәрит кызы Хәсәншина һәм Идел Республика яшьләр үзәге директоры Зөлфия Зөфәр кызы Ибляминова. Беренче сорау, Эдвард Юнусович, сезгә. Сез менә бу бәйгенең тарихы хакында сөйләп китсәгез иде, һәм студентлар бу бәйгенегә ничек карый? Сезнең студентларыгыз бу бәйгене дә җиңгәннәре бармы? Хайрлы көн. Добрый день, хөрмәтле коллегалар. Нинди телдә, татарчамы, русчамы? Татарча или русчамы? Менә бу бәйгенең башлануы ул 2009 елда башланды. Әйтергә кирәк, 2012 елны университетка килгәндә, ректор булып килгәндә, яз гүзәле бәйгесенә чакырдылар. Обычно бит инде студентларның бәйгеләре ярым-ярты залда үтә, кемдер килми, кемдер килә, кемдер булдыра алмый. Мин бу бәйгегә килгәндә шаккаттым. Безнең актовый зал 500 урынлы, басып торган урын юк бу бәйгедә. Без санадык, аннан соң где-то 700-800 кеше катнашкан студентлар карарга. И мин шуннан соң уйладым, бу бәйгене ел сайын надо поддержать итәргә, аны бетермәскә, чөнки монда ул аның истогы студентлар үзләре оештырган бәйге бу. Моны өстән дә беркем үзенең теге приказ белән дә оештырган бәйге түгел. Шуңа күрә менә ул 12-нче тапкыр үтә уже. Тора-бара без аны үткәрдек уже үзебезнең университет студентлар белән генә түгел, үзара югары уку йортлары студентлар арасында. Әйтергә кирәк, кайбер елны безнең студентлар чыпта кала башлады кастингтан. Тоже дөрес әйтер түгел инде. Безнең шуннан соң без үзебезгә квота определили 2 урын, калганнарын уже кастингта үткәрәбез башка уку йортлары арасында. Быелгы бәйгедә 60лап студентка катнашты. Казан югары уку йортларыннан кастингта. Шуның хәзер 12се 10 студентка финалга чыкты. Ул финал айсбергның өсте генә. Подготовительная работа, оештыру эшләре уже 3 ай буе бара. Анда әйтергә кирәк 300-дән 400-дән артык студентлар катнаша. Шуңа күрә ул бер финальный час белән генә бетми. Подготовительный работа вакытында күп студентларны үз өстенә ала. Аннан соң безнең бит быел туган тел һәм халыкара бердәмлеге елы. Әйтергә кирәк, татар теленә игътибар арта. Татар теленә игътибарны арттырырга кирәк, гырыф-гадәтләрне сакларга кирәк. Менә шул шөгыльдән чыгып без бу бәйгене тагын да уже быел уже Сәйдәш мәдәни йортында үткәргә булдык. Чөнки уже безгә университет саларында гына тар, без анда сыйша алмыйбыз. Киләчәктә без үзебезгә максат итеп куйдык инде. Безнең бик Идел буе республикаларында, өлкәләрендә бик күп татарлар яши. Татар кызлары әйтергә кирәк. Без бу бәйгене үткәргә телибез уже Идел буе уку йортлары арасында. Әгәр дә безнең ул планнар бар чыкса, ул бик зур, бик матур бәйге булачак. Аның арасында эшлибез, без ул идеялар белән инде Госсоветка да кирдек. Мин анда тоже чыгыш ясадым. И
Яшьләр министерствына да тоже тәкъдим ясадык. Я думаю, без аны оештырырбыз дип уйлыйбыз киләчәктә. Инде килгәндә безнең тагын бер яктан мине бу бәйге бик как ректорны бик якын итә. Әйтергә кирәк, алар спонсорлар табып, үзләре студентлар бу бәйгене үткәрәләр. Безнең менә монда спонсорлар да тора. И әйтергә кирәк, аларга бик зур рәхмәт, что алар катнашалар. Менә бу яктан чыкканда алар үзләре организация итеп, үзләре оештырып, үзләре оешып, үзләре финанс чыгышларын табып оешалар. Менә монда инде безгә дөресен әйткәндә миш әйтмәскә кирәк күбрәк. Не то что там булышырга. Но булышырга да кирәк инде. Менә шулай дип әйтергә, әгәр дә сораулар булса, мин җавап бирергә. Сораулар булса, алга таба журналистлар сорауларны бирер. Мурат Мансурович, менә сез бит инде бу бәйгенең башлангычында торган кешеләрнең берсе, бездә моторлык бәйгеләре күп, ә менә бу бәйгене сез ничек бәяләр идегез үзегез? Хәерле көн. Чыннан да менә беренче бәйгеләр оештыра башлаганда мин әле министр булып эшлим республикада һәм Идел үзәге ул министрлык каршында шулай энергоинститут белән бергә алар инициативасы буенча шушы бәйгене без уздыра башладык. Аның аермасы һәм бәясе нәрсәдә? Менә без инде әйтеп киттек, һәм Эдвард Юнусович әйтеп китте. Хәзер туган телләр, татар телен өйрәнү проблемасына шул максатка күп кешеләр куела, күп мөмкинлекләр бар. Менә актык берничә елда, 1-2 елда дип әйтик. Энергоинститутта менә шушы бәйгене әйтик, алар инде 12 ел элек шушы проблемаларына уйлап, кайгыртып, менә шушындый төрле проектлар чыгаралар иде, һәм менә шул чиратта яз гүзәллеге. Ул инде менә әйтелгәнчә студентлар инициативасы, моны ректорат кабул итеп, хуплап, аларга поддержка ясап, шулай итеп оештырылган әйбер ул. Аның сире теге, уңышының сире шунда, чөнки ул менә студентлардан киткән әйбер. Энергоинститут андый проектларга бик бай ул. Энергоинститут булса да, әйтик, менә чит ил студентлары белән алар бик күптән эшли. Аерым әле республика күләмендә булмаганда, алар үзләренең чит ил студентлары арасында алар фестиваль оештыралар иде. Алар беренче башлады аны. Андары студентлар язы, студенческая весна дигән зур фестиваль бар инде. Алар еш кына анда гран-при алалар. Бөтен теге безнең бүтән вузларны, иҗат вузларын артта калдырып, һәм Татарстаннан түгел, ил күләмендә дә җиңүче булып кайтканнар бар. Әле бер генә тапкырда түгел бугаймы анда. Шуңа күрә менә аның бәясе шунда, яшьләрне, студентларны тәрбияләү, тәрбиягә бу университетта бик зур игътибар бирелә. Менә теге мин берничә бәйгенең әйтеп киттем, аларның андый проектлар төрле юнәлештә шактый күп. Һәм инде быел аеручаның бәясе, менә шушы туган телләр һәм халыкара бердәмлек елы булгач, бу бәйгегә игътибар сезнең коллегалардан да, башкалардан да күбрәк, артыграк та, күбрәк тә булыр, һәм катнашучылар да теге кичлерәк, тагын да кичлерәк булыр, тагын да югары дәрәҗәдә үтәр бу бәйге, һәм аның теге даны тагын да күбрәк таралар дип. Бу мондый бер аларга карап бүтәннәр дә кушыла башлый, бүтәннәр дә оештыра башлый. Аның менә
бәясе шунда да. Менә шулай итеп эштә була икән дип, нәкъ шундый форматтамы, я бүтәнрәк үзенчелек ясап, бүтән форматтамы, бүтән вузлар да менә шундый мероприятиялар, шундый проектлар оештыралар. Менә төп бәясе шунда дип мин аңлыйм, һәм аның теге үзенчелеге дә шунда. Менә шулай итеп теге өстән буйрак көтмичә университет, энергоуниверситет шундый проектлар эшли. Белгәнегезчә, узган ел безнең Россия мәгариф законына төзәтмәләр керде. Шул тәрбия буенча, тәрбияне көчлерәк итәргә, аңар күбрәк игътибар бирергә уку оешмаларында. Һәм яшьләр турында закон кабул ителде. Ел ахырында гына менә декабрьдә Россиядә беренче тапкыр шундый закон оештырылды һәм кабул ителде. Анда да, ул законнарда иң төп максатларның берсе менә шул безнең яшь буынны тәрбияләргә патриотик яктан, менә гражданлык яктан һәм башка яклардан гырыф-гадәтләрен саклау ягын анда барсы да әйтелгән, шундый максатлар куелган ул законда. Менә әле бүтән оешмалар дип әйтик, я регионнар әле алар шушы 2 айда әле селкенеп ирешканчы, менә бездә Татарстанда шул энергоуниверситет инициативасы буенча инде андагы шул законнардагы юлламалар инде алар тормышка ашыралар. Менә бәясе шунда. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә быелгы бәйгенең нинди үзенчәлекләре бар? Хакта әйтсәгез иде. Ниндидер аермалыклары бармы быелгы бәйгенең? Ничек бәяләнәчәк кызлар? Хәерле көннәр. Әйтергә кирәк, беренче чиратта бәйге елдан-ел үсеп, үзенең уровенен зурайтып бара дип әйтергә кирәк. Шуңа да бәйгенең инде этапларынан, инде кызларның бәяләнүенә килгәндә, алар менә турыдан-туры этаплар белән бәйле, чөнки кызлар бер көнне финалда гына бәяләнми, монда зур эш башкарыла. Беренче чиратта 10 март көнне кастинг узды. Һәм менә инде 1 ай дәвамында сайлап алганнан соң кызлар менә 2нче этапны узалар. Монда алар мастер-класслар да, алар өчен бу шундый укыту этабы да, һәм бу иң мөһим этапларның берсе. Алар өчен оештырыла төрле мастер-класслар. Шул ук вакытта бәйгенең бәяләнүгә куелган 2 этабы, ул интеллектуаль этап һәм шулай ук кулинар этап. Алар оештырыла шушы 2нче вакытта. Инде алар алдан оештырылып куела. Мәсәлән, интеллектуаль этап кичә генә узды. Кулинар этап шулай ук алдан оештырылды. Алар инде бәяләнде. Һәм кызларга номинациялар биргәндә бу исәпкә алыначак. Аннан соң шулай ук кызларның менә бу хәзерләнү этабында бию буенча мастер-класслар оештырыла. Аларга шулай ук кул эшләре буенча, алар татар орнаменты белән түбәтәй чигү буенча мастер-класста уздылар. Аннан Йылдыз Шәрәпова, балалар шагыйрәсе, алар өчен ораторлык буенча, матур сөйләм буенча, сөйләм культурасы буенча мастер-класс оештырды. Кызлар Тукай иҗаты белән якыннанрак танышып, аның тормыш юлы белән якыннанрак танышып, бергәләп Тукай әдәби музеенда булып кайттылар. Шулай ук әле Камал театрында булу да аларны көтә. Һәм алар инде финалга тырышып хәзерге көндә әзерләнәләр. Инде финалда кызларның үзләрен тәкъдим итү буенча бәяләнәчәкләр, алар аны үзләре хәзерлиләр. Шулай ук менә бу алдан үткән интеллектуаль этап белән кулинар этап буенча аларга анда бәяләр куелачак. Татар
костюмнарында, милли костюмнарында дефиле дип әйтәбез инде. Шулай узачак һәм инде аларның иҗади номерлары буенча бәя биреләчәк. Рәхмәт. Һәм менә Зәринә, сез бит инде жюрида, сез ничек бәяләячәксез, нәрсәгә игътибар итәчәксез һәм студент кеше ул бит инде без беренче чиратта укырга тиеш дип әйтәбез. Аның таланты ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия? Менә иҗади талант, сез ничек уйлыйсыз? Хәерле көннәр, хөрмәтле катнашучылар. Мин әле бу проектта, бу чарада дип әйтик, беренче тапкыр, ләкин аңа карамастан катнашуыма, әз генә булса да үз өлешемне кертүемә бик тә шатмын. Мин әлбәттә инде жюри әгъзасы буларак дөрес һәм гадел бәяләрмен дип уйлыйм үземне. Кызларны әлбәттә индидер акыл ягыннан да, шул ук тышкы кыяфәт, ичке кыяфәт, тел сөйләме буенча да һәм инде төрле сәләтләре, иҗади сәләтләрендә карарбыз, бәяләрбез дип уйлыйм. Кызларга килгәндә барысында без бит инде Инстаграмда барыбыз да шулай бит. Инстаграм битеннән яз гүзәлен аккаунтына карап бардым, һәрберсендә аларның төрле бәйгеләр этапларын карадым. Барысы да җиңүгә иядер дип уйлыйм. Гомумән әйткәндә алар барысы да гүзәл кызлар, шибәр кызлар, тышкы кыяфәт кенә түгел, әлендә эчке кыяфәтләре дә. Һәм нәрсә дип әйтәләм, иң шаккаттырганы ул чынлап та бу конкурсның, бу бәйгенең нәкъ шул студентлар белән башланып китүе шаккаттырды. Һәм инде ул менә хәзер нинди зур бәйгегә әйләнгән. Һәм шушы бәйгенең төп максаты да туган тел, безнең татар теле, татар мәдәниятенә хөрмәт үстерү, кызыксыну, мәхәббәт үстерү дә бик шатландырды. Мин үзем дә үземне патриот дип әйтә алам. Һәм татар эстрада җырчысы, әле эстрада гына түгел, халык җырларын менә бөтен дөнья күләм конкурсларда инде популярлаштырырга тырышабыз. Һәм инде ул яктан да бик шатландым моңа. Шул барыбызга да уңышлар телим, безгә дә, жюри әгъзаларына да һәм инде кызларга да әлбәттә. Рәхмәт. Сезнең сорауларга күчик. Хәерле көн, Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Шундый сораулар, бәйгедә башка милләт кызлары катнаша аламы? Без бу бәйгедә пока татар кызлары гына күзәтәбез. Рәхмәт. Аннан соң икенче сорау инде, каршы булмасагыз. Яз гүзәле 12нче тапкыр үтә, кызлар турындаймы? Ир-атларга, егетләргә багышланган шундый бәйрәм оештыру күз уңында тотмыйсызмы? Дөресен әйткәндә, без аны уйлаган бар инде. Но алар белән әзрәк авыррак. Егетләр белән. Кызлар белән ул чакта тиз килеп чыкты. Без аларның аннан соң бит кызларның андый сыйфаты бар. Алар бик үҗәт. Алар беренче булырга телиләр. Алар менә модерн әзрәк, аларның какой-то стимул хватает. Без аны уйлап карадык, пока барып чыкмый әле. Без бит Беренче классы килә, мотор классы килә. яз дигәндә, менә бөтен әйбер чәчәк атканда, уяна башлаганда ир кешене күз алдына китермибез, кызларны китерәбез. Егетләрне түгел. Мин үзем өчен әйтәм инде. Хәзер төрлесе бар шикелле. Икенчедән, бу бит студентлар инициативасы. Студентлар шундый инициатива белән чыккан. Бәлки анда студентлар киләчәктә шундый инициатива белән чыккач, аларны ректорат әлбәттә алар фикерләрен таңлар, карар, хуплар. Димәк, әле студентларга ул кирәкле түгелме, я кызык түгелме? Бу сорау студентларгадыр. Аннан соң тагын бер нәрсә бар. Менә бу бәйгене жыл сайын катнашканда игътибар иткәнем бар. Егетләр залда күбрәк килә. Ишәптер. Вот. Менә аңа игътибар иткәнебез бар. Сораулар бар, күп.
Тагын шуны сөрсө килә, менә узган елларда бәйгедән соң җиңмәгән кызлар бәйге гадел булмады, дөрес булмады дип тәнкыйтьләгәннәре булдымы шулай? Вот сіз шундай сұрау көтерәсіз. Наверное, һәрбер кеше үзен достойный дип саный торгандыр инде. Андай нәрсә бар инде ул. Икенчедән, менә сез игътибар иткәнсездер, мин как ректор жюригә кермим. Мин күмә кертмешкече булып карадылар. Мин керсәм, мин бөтенесенә бирәм беренче урынны. Чөнки алар бөтенесе достойный. Шуңа күрә бар жюри. Ну, андай теге зур нигә чыкканы юк. Ну, һәрбер кыз үзенчә переживает, наверное, это потому что алар һәрберсе достойный. Быелгы 10 конкурсант, это тоже. Аннан соң бит икенче ягы бар. Без 5 ел элек югары укырлар йортлар арасында үзара башлагач, бик көчле, бик әзерләнгән студентлар килде. Федеральный университетында. Ул бит тоже миңа да обидно было инде, с одной стороны. Без оештырабыз, беренче урындан башка оештыралар. Но без аны приоритеттик, үткәрдек. Чөнки не должно быть такого. Достойник шалра тиеш беренче урынны. Шуңа күрә булай теге зур конфликтлар чыкканы юк, но спорлар анда вот быел да булачак жюрида, анда мен бер тапкыр катнаштым, мен әйтәм, юк, минем это не мое, мен әйтәм, минеке түгел. Шуңа күрә андай теге спорлар була, но кычкырышулар булмады. Мансур, сездә фикер ништәс киләйди? Бу бәйгегә кагылышлы гына түгел, менә теләсә кайсы бәйгедән соң шундый сүзләр ул китә бит. Сез ничек уйлыйсыз, менә гаделлек принципы саклансын өчен төп шарт нинди, менә нинди бу шарт үтәлергә тиеш? Төп шарты беренчедән жюридә анда теге профессионаллар катнашырга тиеш. Һәм алар беренче урынга менә шул бәйгенең максаты, коелган максатын карарга тиеш. Мин монда менә үрнәк дип әйтәм, безнең Йолдызлык фестивале бар. Бар бит. Анда ул да безнең министрлык нигезендә оештырылып китте. Анда беренче елларда үпкәләп, миңа шалтыратып, премьер-министрга шалтыратып, Рустам Нургалиевич ул вакытта премьер-министр, главалар, бүтәннәр, менә минем кызны алмадылар, урын бирмәделәр. Төрле нәрсәләр әйтеп. Но жюри бирмидер, алар нине теге сыналмыйдыр. Янлары бөтен кеше күнекте, бик күп язалар иде, дөрес фестиваль түгел дип нәрсә дип. Хәзер ул әйберләр бетте белгәнегезчә. Хәзер аңлыйлар, монда ни кирип булмый. Булай гына теге икенче елдан сәләтле булсан, беренче урын алыр өчен менә бүтәннәргә караганда сәләтлерәк булырга кирәк. Һәм аларның нәтиҗәләре дә шуны күрсәтә. Инде 40 бугай студент ГИТИС бетереп, Токайда гына эшләмиләр, җырламыйлар. Менә яз гүзәллеге шул рәттә теге күләме икенче булса да аның андый менә теге жалобалар, андый скандаллар минем ишеткәнем дә юк, андый теге аның основаниесе да юк, андый нәрсәләр. Чөнки жюри бик дөрес бәяли. Шуңа күрә кызларның, андары кызлар аларның профессиональ бәйгесе түгел, алар укый. Төрле вузларда, төрле һөнәр аларга, төрле профессияларга. Бу алар өчен бер күңел ачу, үзләрен күрсәтү. Алар димәк, теге жюри бәясе белән дә, үзләренең чыгышлары белән дә канәгать. Төп максат шул. Рахмәт. Ай. Менә жюри профессиональ булырга тиеш дидегез. Менә үткән елларда җиңгән кызлар жюри составына керсә дөрес булмас микән? Алар гомумән жюри составына керәме? Бу узган елда җиңгән кыз була индеме? Аннан соң моторлыкны бәйләү дигән пресс-релизда кызлар бит алар гомумән табигаты белән мотор булалар. Менә ул моторлыкны кем бәяли? Ул мода кешеләре киләме берәр нинди? Кемнәр буланда?
Кайсы Зөлфия, сізме? Кім әйтемін? Матурлык дигәндә, жюрилар буенча инде хәзерге вакытта әйтсәк, алардан мәдәният өлкәсендәге кешеләр менә шулай ук журналистика өлкәсендәге кешеләр, мәсәлән, шулай ук Зәлинә Хәсәншина, мин жюрида булачакмын шулай ук, һәм хәзер әле хәл ителеп бетләчәк сөйләшенә кайбер кешеләр белән матурлыкны бәяләү дигәндә әйтәсе килә. Матурлык һәм талант бәйгесе дибез бит инде. Чыннан да кызлар барсы да табигаты белән матурдыр инде ул. Бәлки шушы татар кызы үзенең татарлыгын матур итеп сәхнәдә күрсәтә белүдәдер, аларның шул бәяләү критерие бу очракта. Һәм шулай ук менә алдагы сорауыгызга да әйтеп үтәсе килгән иде. Кызлар үзара талашмыйлармы, төрле ниләр чыкмыймы дип. Алар менә шушы әзерләнү этабындагы бер ай дәвамында гомумән дуслашып, дустана мөнәсәбәткә кереп бетәләр. Алар бит төрле уку йортларында укыйлар, гомумән моңа кадәр таныш булмаган кызлар. Менә хәзер алар гел бер-берсен не булышып, бер-берсе белән аралашып яшиләр. Инде хәзер алардан күренә, әле беренче көннәрне очрашуда теге мине нәрсә көтә дигән кебегрәк утыралар иде алар шулай. Һәм алдагы елны катнашкан кызлардан менә хәзерге вакытта Энергоуниверситеттан 19 елда катнашкан Гүзәл, мәсәлән, ул җиңеп чыкмаган, ләкин ул хәзерге вакытта оештыруч буларак катнаша. Һәм ул рәхәтләнеп бу эшкә кушылган. Шулай ук оештыруда булыша аларга Лейсән Билалова дигән кыз, ул да шулай ук катнашучы булган яз гүзәлендә. Алар монага кирип тартылып калалар. Һәм әйтеп үтәсе килә шуны да, кызлар монда алар бит төрле уку йортларыннан, һәм алар арасында бар шундый техник профессия яки медицина өлкәсендә белем алучылар. Алар бәлки инде авыллардан килгәннәрдер, яки шәһәрдәндер, ләкин хәзерге вакытта үз уку йортларында, мәсәлән, аларның татар телендә аралашу һәм татар мөхитендә булу әзрәк. Менә бу бәйгедә алар өчен чыннан шунда кирип китәләр һәм тартылалар, һәм алдагы елларны катнашкан кызлар менә шундый бәйгеләрдә, шундый башка чараларда татарлык белән бәйле шундый бер хис туаларда, һәм шунысы белән дә бу бәйге тагын матурдыр дип саныйм. Жюри да әйтеп китәр бәлки бу сорауга, сез ничек бәяләячәксез? Бездә инде кызлар һичшиксез барсы да менә карап утырдым әле бу буклетны да тышкы кыяфәткә бик матур, бик шибәрләр, табигый урысча әйткәндә данныйлары бик шәп. Ләкин әлбәттә мин мәсәлән үз чиратымда инде музыка белемем булгачтан, мин әлбәттә иҗат ягыннан күбрәк бәяләрмен дип уйлыйм. Артистизм, вокал, үзеңне ничек күрсәтүеме, шулай ук һәм калганнарын шул ук ул инде менә ул тел байлыгы дип әйтим, татарча сөйләшүләре ансы да бик мөһим. Һәрберсендә әзме күпме бәяләрбез дип уйлыйм һәм бер уртак фикергә килербез дип уйлыйм. Яхшы. Әйе. Әйе. Да. Әйе. Менә жюрида шулай ук блогерлар да була икән, әйме? Хәзер соңгы арада бит инде шундый чаралар үткәргәндә блогерларны җәлеп итү үзенә күрә бер мода булды. Нинди максатлардан блогерларны җәлеп иттегез һәм кемнәр булачак? Без белмәгән блогерлар булачак монда. Зөлфия. Илназ Габидуллин, кызык-мызык көтелә, ул шулай ук сайлап алу турында да булды. Беренчедән әйтергә кирәк, Илназ гади генә теге блогер гына булганга түгел, ул беренче чиратта Энергоуниверситетны тәмамлаган студент егет тә, һәм никадәрдер шулшы бәйгене бер генә тапкыр күрмәгән. Менә ул булачак. Зөлфия, кайсыгыз әйтер икән, быел бит инде халык номинациясе бәйгесе дә булачак. Шул хакта да әйтеп китсәгез иде.
Әйе, халык мәхәббәте дигән номинация бар һәм хәзерге вакытта аңа Интертат сайтында тавыш бирергә мөмкин кызларга. Һәм инде шул нәтиҗәләр буенча җиңгән кыз халык мәхәббәте дигән номинациядә урын алачак, яулаячак номинацияне. Әтвар Юнусович, сезнең әйтәсегез килгән сүзегез бар иде. Нисәне белдерен? Эльвира, син сорау бар. Шахри Казан, Эльвира Шакирова. Оештыручыларга шундый сорау. Студентлар үзләре инициатор дидегез әйме, шулай да финанс мәсьәләсеннән менә анда бит инде оештыру, костюмнар әзерләү, алар бу чыгымнарны студентлар үзләре күтәрәчәкме? Юк, студентлар үзләре күтәрмәс, спонсорлар күтәрә. Без финанс чыгымнарын бүлештек. Безнең оештыру, значит, бирәбез теге помещение, остальное все. А калганын үзләрен через спонсорлар аркылы табалар. Арендага алар, алышалар, менә спонсор тора. Безнең мен шуңа күрә әйтәм, алар белән эшләргә җиңел, чөнки бөтен финанс чыгымнарын бер университет кына алмый. У яктан менә бик җиңел һәм күңелле дә эшләргә, ул бит когда приоритет, ну, һәрбер үз көчен керткәндә җайлырак. Тем более. Юк, студентлар үз өстәрен алмыйлар. Без аны үз өстәрен алырга тырышмыйбыз да, безнең андай максат та юк. Кызларга тагын бер сорау бар. Сез бит инде менә беренче этап үткәргән, әйме, аларны күргән таныш, үзегез өчен билгеләп куйдыгызмы инде җиңүчеләрне? Дөресен әйткәндә, кызлар барысы да уңган, талантлы. Аларга карап сакланып кына торабыз. Һәм миңа калса, жюрига соңгы көнне финалда да бик авыр булачак сайларга, алай теге кемнедер өстен күрү дигән әйбер шәхсән миндә мәсәлән юк. Юк. Һәм төрле этаплардан да барыбер тора. Һәрбер этапның барыбер үз белгече дип әйтик, шулай ук менә Зарина әйтеп киткәнчә, җыр буенча, ниндидер талант буенча алар үз күзлегеннән чыгып бәя бирәчәк, шуңа күрә инде дөрес булмас, инде бергә шул нәтиҗә җыелыр дип уйлыйм. Миңа килгәндә мин әле аларны шәхсән дистанцион гына күрдем. Менә шул ук Instagram, социаль челтәрләр аша гына. Һәм әлегә без аларның һәрберсендә бөтенләй ачып бетерә алмадык бөтен сәләтләрен. Ул инде менә конкрет кайсы нинди бәягә бәяләячәкбезне бары тик шул финалда гына белербез дип уйлыйм. Яхшы. Калдымы сорау? Әйе, сорау. Җиңүчеләргә биреләсе бүләкләр турында әйтмәдек бугай. Менә номинацияләргә карата бүләкләр аерылачакмы һәм җиңүчегә нинди бүләк булачак? Менә онсын Сез әйтәсезме? Яки спонсорлар әйтәме? спонсорлар әйтер дип уйлыйм. Микрофон. Җидесе бит да. Сетмова? Сетмова да 7 апрельдә күрәбез инде. Аны алдан әйтеп булмый. Но бүләксез бер көндә калмый инде. Анда төрлечә бар. Төрлечә бар, потому что менә әгәр дә элекке бәйгеләрне алса, анда һәрбер спонсор үзе берен бирә, теген итеп, продукциясын итеп, или значит бирә нәрсәле. Карта теге посещения, там салон красоты, там это, ну, төрлечә бар анда. Әйтәсем килә, һәрбер бүләк современный кызга кирәкле бүләк. Теге тормышта. Теге чүп-чар түгел. Ярый. Бармы сораулар? Есть вопросы? Әйе.
Милли костюмнарга килгәндә, бу костюмнар махсус шушы бәйге өчен һәр конкурсантка аерым аның параметрларын үлчәп тегеләчәкме? Яисә инде нәрсә табалар, шуны киеп чыгыш ясаячакмалар? Конкурсантларга бу очракта спонсорлар белән эш ителә. Ул ниндидер милли киемнәр тегү белән шөгыльләнә торган дизайнерлар яки ниндидер инде ширкәтләр, шуның белән шөгыльләнә торган, алар белән инде чыгып, алардан костюмнар алыначак. Менә булай иткәндә бу бит бөтен кеше под копирку кебек килеп чыкмыймы? Бөтен өсте белән бер дизайнер эшли, бөтен өстендә дә шул ук чулпы, шул ук алка, шул ук чәчләре, шул үрелгән чәчләр булмыймы? Чөнки бит һәр кешенең индивидуальности була, үзенчәлеге, аны бит рус әйтмешлек подчеркнуть надо. Ничек уйлыйсыз? Кешенең алай аерым бүлеп чыгары өчен матурлыгын миңа калса теге кием белән кирәкмидер инде алай итәргә. Аларның үзенчәлекләре барыбер алар бер төрле киемдә булмаячак, хәтта бер төрле киемдә булсалар да, аларның үзенчәлекләре һәр хәлдә күренеп торачак. Җенче апрель көнне килсәгез күрәсез. Бөтенегезне чакырабыз. Бик күңелле, бик матур бәйге ул. Теге үзенчә аласында душевное спокойствие и дөресен әйткәндә, әле татар кызлары да матур кызлар юк икән дип зур ни белән китәсен. Воодушевлением теге. Аны күрергә кирәк. Аны сөйләп кенә бетерә торган түгел. Мин дә башта юк дип жүргән идем, бер баргач көн сайын, жыл сайын хәзер булырга тырышам. Бер гына булмады. Ну, үзенә күрә бер ни ул. Анда аура икенче төрле бара. Менә ул башка бәйгеләргә ошамаган. Аны әйтергә кирәк, без инде җылдан-җыл үткәрәбез. Елдан ел ниндидер яңалыклар кертәләр аны кызлар, ниндидер яңа шәхесләр. Бу ел менә фән буенча безнең бар конкурс уже теге не только теге тем более студентлар булгач бит алар фән белән заниматься итәләр. Фән буенча уже конкурс бар, интеллектуальный конкурсы. Вот ул бит просто җылдан-җыл сайын яңа конкурска кертеп, яңача нитеп үткәрергә тырышалар. Теге русча әйткәндә идти много со временем. Это тоже очень важно. Чөнки әйтеп киткәнчә алар бөтенсе студентлар, бөтенсе алар укырга тиеш беренче тапкыр инде. Спикер әйтте. Мин дә шулай дип уйлыйм. Беренче аларның вазифалары укырга, конечно. Но это хобби. Но әйтергә кирәк, беләсез бит, менә безнең республикада, например, безнең университетта 85% студентлар алар Казаннан түгел, ә килгән өлкәләрдән, районнардан алар бөтенесе. Шуңа күрә аларны бит берләштерергә кирәк, аларга какой-то бер шөгыль табырга кирәк, чтобы кич белән жүрмәсеннәр, позлачным местом, чем-то занимались. А это своего рода занятие, ул бит моның белән генә бетми. Аның бит төтене барачагыннан соң да. Рахмат. Рахмат. Менә бу кызларны конкурска катнашырга алганчы, аларның шәхси тормышларын бераз тикшермәдегезме сез? Чөнки көндез энергоуниверситетка, шул университетка килеп, матур булып, мин татар кызы дип елмайып йөрергә мөмкин, ә кич белән төнге клубка барырга мөмкин, әйме? Инстаграмнарда историяларын карамадыгызмы, постларын карамадыгызмы? Ничегрәк менә бу тикшерү эшләре булмадымы сездә? Без университетта кешегә ышанырга өйрәнгән. Может быть, жюри Инстаграмда безнең бара торгандар, но без андай максат куйганыбыз юк. Бер кеше тормышы ул личное дело. Һәрбер кеше. Ул итергә ярамый. Минем уйлавымча, но ул кызларга карап торганда, булган бәйгедә үткән кызлар һәм менә булачак конкурсларга караганда ул сразу сизелер ел. Ничек үткәрә торганнар, карый торганнар жюри, мин аларын белмим. Но без аны максатын куйганыбыз юк әйтеп. Алар
Инстаграмнан карап, алай тикшермәдек тормышларын. Кызлар килгәндә беренче сайлап алу этабында алар үзләрен тәкъдим иттеләр һәм шулай ук үзләренең талантларын күрсәттеләр. Нинди булса да иҗади номер. Аларның тәкъдим итүдә инде үзләренең сөйләмнәреннән, үзләренең нәрсә белән шөгыльләнүләрен сөйләгәннәре, аларның гомумән сәхнәдә тотышларыннан, аларның нинди икәннәре ничектер күренеп тора, барыбер энергиясе сизелә һәм шуңа күрә аларга чыннан да ышанып, инде шулай узды сайлау. Анан соң бит тагын бер нәрсә бар. Анда конкурста катнашучы кызларның туганнары килә әле. Әниләре, менә күбесенең дә килә алганнары. Ул бит теге ни генә түгел, үзләре генә түгел. Барын нәрсә. Рахмат. Безнең вакытта үстәгәнләп килде. Тиз генә соңгы сорауны бирәм дә, менә тикшермәдек дидегез име, ләкин Алла сакласын инде әйтеп куям. Җиңде ди кыз яз гүзәлендә, 1-2 ай вакыт үтте, бәлки ярты елда вакыт үткәндер әйме. Һәм менә шул ук Инстаграмда начар пост барлыкка килә, теләсә нәрсәләр тотып, теләсә нәрсәләр кулланып, фотога төшә, ялгыш кына, яисә башка кешенең кадрына керә. Менә мондый очракларда әлеге титулны кире алырга мөмкинме? Һәм нинди вакытларда титулны кире алып була? Кире. Кеше җиңде. Була бит менә хәзер теге әйткәнчә никто не застрахован. Теге ханасың андый положение калырга хәзер бик асат. Хәзерге моментта любой теге неудобный положение төшерделәр, ресторанга куйдылар дитләр, фәлән дитләр. Безнең положение андый пока нәрсә юк. 12 ел буе içinde андый нәрсәне пока без аны очратканыбыз да юк. Но менә сезнең сүзләрдән соң уйландыра, конечно, да. Но әйтергә кирәк, мен үзебез әйткәнемчә, без кешегә ышанырга өйрәнгән, кешегә ышанабыз бу көндә дә. Ну, бу сүзләрдән соң тагын бер очрашып утырып, кызлар белән организационный оештыру буенча эшләгән команда белән уйлашырбыз. Но андай нәрсә булганы юк пока. Но була да алмасы ул, чөнки андай конкурс сез менә карагыз. Мин сезне просто һәрбер нәрсәне, һәрбер мероприятияне, һәрбер бәйгене, һәрбер нәрсәне аны битерә кирәк, вникать итәргә кирәк. Просто сөйләп кенә менә, конечно, анда кагаз белән караганда ул как-то просто сухо килеп чыга, ни килеп чыга, нәрсәдер. Ну, вот килегез, Сәйдәш мәдәният йортына, карагыз, менә почувствуйте, сез аны сразу әйтәсез, да, бу кызлардан нәрсә буларга не может быть, булмый да ул. Ул сразу күренә ул. Аннан соң икенче ягы бар. Ул бит инде теге бәйгедә катнаштым да, мен булдым да, үземә бүләк алдым да, мен хәзер шул нидән юк. Ул бит шул коллективта алар бер укыйлар, шул коллективта дальше эшләр. Безнең күп кенә менә бәйгедә катнашкан, бәйгедә җиңгән кызлар, алар уже икенче елга уже шул оргкомитетка кирип, уже әзерлекләрен чыгарып башлыйлар. Менә бәйләнгән ул бөтенсе нитеп. Шуңа күрә мин андый вопросны башыма килгән юк. Сез әйтмәсәгез дә, мин аны уйлаганым да юк. Мин вообще любой кеше яхшы дип үземчә әйтәм инде. Менә мин кешегә ышанам мин. Менә шул иногда подводит, конечно, ышанып та булмый, оказывается. Но безнең тәрбия шундый инде. Безгә кешегә ышанырга, кешене яхшы итеп күрсәтергә дип шулай итеп өйрәттеләр безне. Шуңа күрә мин шундый нидә барабыз. Но пока төө булганы юк, андый нәрсәләр була күрмәсен. Но менә 7 апрельдә килеп карасагыз, андый анысы бит икенче ягы бар. Тагын бер нәрсә, бу бәйге бит инде бер көн генә үтә торган бер түгел. Ул 2 ай буе, жыл буе әзерләнә торган нәрсә. Анда ул уже шул сешкәндә ул сизелә ул кемне кем икән. И әйтергә кирәк, күп кенә безнең менә бу килгән конкурсантлар, алар бит инде күп өлкәләрдән, Башкортстанда бар, Оренбургтан да бар, алар районнардан килгәннәр, алар менә. Аннан соң әйтеп киттеләр инде, без аны төшереп, но алар бит сөйләр үзләренең семьялары турында, аларның ниләре турында әйтәбез. Әниләре килә, братлары,
сеңелер келе, у нас шундай традиция да бар. Теге үзләре генә түгел. Анда әле әниләре җылы-җылы нитә, шатланалар, или җылы-җылы бергә булмады инде беренче урын дип нитәләр, җылашалар. Андай нәрсәләр дә бар. Рәхмәт. Рахмет. Сорауларыңыз булмаса, әйтер теләкләрегез, фикерләрегез калдымы журналистларга? Мен әйтергән рәхмәт шундай возможность берген өчен. Но просто, может быть, повторение будет. Аны мероприятие бәйгене почувствовать надо. Почувствовать очень күрү керек. Халык әйткән бит инде, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать дип. Шуңа күрә, әгәр дә вакытыгыз булса, возможность булса, килеп, карап, хотя бы менә почувствовать, аннан соң икенче елда уже икенче тапкырда сез аны күз алдына китерәсез. Мин рәхмәтмен безнең спонсорларга инде, безнең Заринага, что безнең жыл сайын анда яңа кешеләр катнаша, яңа үзләренең идея алып киләләр. Шуңа күрә ул үзәчәк үсә безнең бу бәйге. Без аны әйткәнчә тагын да үстерәсе килә. Потому что ул бик зур тәрбия эшен алып бара торган бәйге ул. И тем более татар гырып калкан гадәтен татар теленә булган әһәмиятне арттыру өчен, аны тагын да популярлаштыру өчен бик зур бәйге дип мин күз алдыма китерәм. Без аны тагын да үстерәчәкбез, без аны поддержать итәчәкбез. Аннан соң икенче ягы бар, тагын бер нәрсә бар. Менә ул күбрәк татар теленә бара инде ул бәйге. Но залда бит аның 30% гына аңлый торгандыр татарча. Калганнары аны аңламый, но берсе дә китми. Менә шундый динамичный, популярный, шундый интересный бәйге ул үзенчә. Менә безнең утырганда Мария Машкирина килгән, татарча кәен дип мен белән буду учиться дип президентка обещать, конечно, но исәмез саулыгына белә, но полностью бит әзерлей ул, аның куласында бит. Менә андый ниләр күп бездә. Үзләре аңламыйлар, но үзләре делают все для того, чтобы для популяризации татарского языка, татарских традиций. Это вот, Мария Бекзур Ахмед, это вот тоже интересный момент есть. Вот, как так вот из Башкирии приехала русская девушка и за популяризацию татарского языка и татарских традиций так работает. Некоторые даже не представляют. Поэтому большое спасибо тебе, Мария. Рахмат. Рахмат. Әйтер сүзләрегез. Әйтегез. Мин инде үз чиратымда организаторларга, жюри әгъзаларына һәм әлбәттә катнашучы кызларга уңышлар теләп калам. Һәм үземә килгәндә бер генә тәкъдим, менә кызларга төрле мастер-класслар үтәләр икән, име шулай бит. Бу мастер-класслар рәтенә бәлки әле вокал буенча да мастер-класс өстәсәгез, мин ничектер уздырыр идем. Бармы? Бар инде. Рахмат. Зөлфия, әйтер сүзегез. Катнашучыларга барысына да уңышлар телисе килә. Инде аларның менә бу нинди мастер-класслар үткәннәрен, ничек әзерләнгәннәрен карап барып була. Яз гүзәленең Instagram битендә, шулай ВКонтакте төркемендә, Instagram битендә анда шушы 10 кызның барысының да Instagramда да билгеләнгән. Аларны да карап чыгарга мөмкин. Аннан һәм халык мәхәббәтенә дә тавыш бирергә чакырабыз. Һәм уңышларына барлык оештыручыларга һәм кызларга. Рахмат, спасибо. Рахмат барыгызга.